Исәнмесез, укучылар? Без инде эчпочмакларның тигезлек билгеләре белән танышкан идек. Бүгенге дәрестә туры почмаклы эчпочмакларның тигезлек билгеләре белән танышырбыз. Әйдәгез, искә төшерик әле эчпочмаклар тигезлегенең беренче билгесе. Әгәр бер эчпочмакның ике ягы һәм алар арасындагы почмагы тиңдәшле рәвештә икенче эчпочмакның ягына һәм алар арасындагы почмагына тигез булса, андый эчпочмаклар үзара тигез була. Туры почмаклы эчпочмакта ике катет арасындагы почмак туры. Мәсәлән, С һәм С1 почмаклары туры почмаклар. Һәм туры почмаклар тигез булганлыктан, эчпочмаклар тигезлегенең беренче билгесеннән чыгып, шуны әйтә алабыз. Әгәр бер туры почмаклы эчпочмакның катетлары икенче туры почмаклы эчпочмакның катетларына тиңдәшле рәвештә тигез булса, андый эчпочмаклар тигез була. Ягъни АЦ катеты А1 С1 катетына һәм БЦ катеты Б1 С1 катетына тигез булса, демәк А, Б, С эчпочмагы һәм А1 Б1 С1 эчпочмаклары үзара тигез дигән сүз. Эчпочмаклар тигезлегенең бу үзлеген ике катеты буенча тигезлек билгесе дип атыйлар. Эчпочмаклар тигезлегенең икенче билгесен искә төшерик. Әгәр бер эчпочмакның бер ягы һәм шул як янындагы ике почмагы тиңдәшле рәвештә икенче эчпочмакның ягына һәм шул як янындагы ике почмагына тигез булса, андый эчпочмаклар тигез була. Бу билгедән түбәндәге нәтиҗә чыга. Әгәр бер туры почмаклы эчпочмакның катеты һәм аның янындагы кысынкы почмагы тиңдәшле рәвештә икенче эчпочмакның катетына һәм аның янындагы кысынкы почмагына тигез булса, андый эчпочмаклар тигез була. Ягъни А, Б, С һәм А1 Б1 С1 туры почмаклы эчпочмагында АЦ катеты А1 С1 катетына, А почмагы А1 почмагына тигез булса, демәк, мондый эчпочмаклар үзара тигез була. Бу билгене катеты һәм кысынкы почмагы буенча тигезлек билгесе дип йөртәләр. Туры почмаклы эчпочмаклар тигезлегенең тагын бер билгесен карыйк. Әгәр бер туры почмаклы эчпочмакның гипотенузасы һәм кысынкы почмагы тиңдәшле рәвештә икенче эчпочмакның гипотенузасына һәм кысынкы почмагына тигез булса, андый эчпочмаклар тигез була. Ягъни 2 А, Б, С һәм А1 Б1 С1 туры почмаклы эчпочмакларында А, Б гипотенузасы А1 Б1 гипотенузасына тигез һәм Б почмагы Б1 почмагына тигез булса, демәк, мондый эчпочмаклар тигез була. Әлеге билгенең испатлавы белән танышып китик. Туры почмаклы эчпочмакларның үзлеге буенча, ягъни туры почмаклы эчпочмакта ике кысынкы почмагының суммасы 90 градуска тигез. Ягъни А почмагы һәм Б почмагының суммасы 90 градуска тигез. Шулай ук А1 почмагы һәм Б1 почмагының суммасы 90 градуска тигез. Теореманың шарты буенча Б һәм Б1 почмаклары тигез. Демәк, бу тигезлектән А һәм А1 почмакларының да тигезлеге килеп чыга. Демәк, эчпочмаклар тигезлегенең икенче билгесе буенча бу эчпочмаклар тигез була. Ягъни бер ягы һәм шул як янындагы ике почмагы тигез булып чыкты. Демәк, эчпочмак А, Б, С һәм А1 Б1 С1 тигез дигән сүз. Теорема исбатланды. Туры почмаклы эчпочмаклар тигезлегенең тагын бер билгесе белән танышып китик. Әгәр бер туры почмаклы эчпочмакның гипотенузасы һәм катеты тиңдәшле рәвештә икенче эчпочмакның гипотенузасына һәм катетына тигез булса, андай эчпочмаклар үзара тигез була. Һәм бу билгене гипотенузасы һәм катеты буенча тигезлек билгесе дип йөртәләр. Ягъни АБ А1 Б1-гә, БЦ Б1 С1-гә тигез булса, демәк, мондый эчпочмаклар тигез була.
Туры почмаклы эчпочмакларның тигезлек билгеләре темасы буенча теория өлеше тәмам.